Илнар Ялалов, әлегенә кайтып төште Европадан. Илнар әңгәмәнең башында ук Европадагы хәлләр белән белешәсе килә, ничек үтте юлларын, чөнки ялгышмасам, син анда айга якын гастрольдә йөреп кайттың. Кем белән, нинди максаттан? Без инде ел сайын, елга 2 тапкыр Европа илләренә сәяхәт итәбез, ул гастрольләр. Мин үзем опера һәм балет театрында эшлим, артист буларак. Һәм инде мин шул елга бер булса да Европа илләренә барам, ә булай театр елга 2 тапкыр чыга гастрольләргә. Һәм инде менә көз айларында мин дә быел бардым. Нәрсә дип әйтик инде? Нинди нәрсә күрсәттегез саны? Ничек кабул итте тамашачы? Әлбәттә, тамашачында икенчерәк төрле. Анда тамашачылар безнең карарга зуррак яшьтәге тамашачылар килә. Яшьләр нишләптер андый концертларга йөрмиләр. Күбрәк зур яшьтәге кешеләр опера дип әйтгән концерт ул операга. Һәм гел әйткәндә гел тулы заллар һәм инде анышлак бер атна эшлибез. Һәм шул 2 көн ял, 1 көн ял туры килергә мөмкин. Һәм инде көн сайын 5 көн рәттән опералар куябыз без. Үзебезнең яшәү урыныбыз безнең теге шитилчә әйткәндә Бунгл парк дип аталган. Ул Бунгл парк ул һәрбер анда бер 2 этажлы йорт бирәләр һәм без шунда яшибез дигәндәй. Яшибез һәм безне шуннан автобуслар белән. Бу дәүләтләр арасында килешеп эшләрне тәгънә бирмәй. Бу юк, бу үзара опера һәм балет театры үзара. Театрлар үзләре сөйләшәләр. Театр импресарио дип аталган ул. Импресариолар белән ул импресарио безнең телдә ул администратор булып тора. Шитилдә импресарио шул концертлар оештыру буенча йөри. Безнең телдә ул администратор. Менә ни өчен алар да кайсын чакырга булганда Россия зур. Ну алар договор бәлкем алар үзара киңәшләшеп, шундай без ничә еллар инде шушы күбрәк шул Голландия, Бельгия якларына чыгыш ясарга барабыз. Анда ни хәтер хәзер? Хәзер анда бик җылы. Ну бик җылы дигән сүзем бездән җылырак. Мин монда кайтып төштем. Юка куртка белән бик салкын икән. Мәскәүгә без Мәскәү ашачабыз. Мәскәүдә әле температура әйбәтрәк иде. 3 градус -3 кенә иде анда. Казанда безгә әйтеп куйдылар -14, -15 дип. Янда әле яфраклар да яшел әле, үләннәр дә яшел. Анда бөтен бездәге казлар, үрдәкләр шунда инде шитилдә икән. Менә шуны күрергә була. Анда чөнки бөтен суда безнең казлар, кыр казлары. Менә бу Россия Европа мөнәсәбәтләре сизеләме соң? Дөресен әйткәндә сизелә. Телеканалларда еш кына безнең хөкүмәте, безнең дәүләте, безнең башлыкларын күрсәтәләр. Ул узган елларга караганда күбәйгән. Һәм интернеттәге CNN каналларында шул безнең мөнәсәбәтләрне теге күрсәтәләр. Әлбәттә күрсәтәләр. Һәм инде күбәйгән ул. Буяулар белән икән. Нинди боялар белән икәнен инде әйтеп тормыйм. Ну анда төрле каналлар төрлечә. Ну дөресен әйткәндә бездәге белән аларны аерылып тора. Менә шулайрак кына әйтәм. Ә булай начар дип сөйләмиләр. Ну булай шул тамашачылар да әйбәт кабул итәләр. Тамашачылар әлбәттә беләләр һәм инде бик җылы кабул итәләр. Бик җылы. Нинди теләсәләргә Без аларга юк, без бу юлында француз телендә җырладык. Француз телендә Искатели жемчуга дигән опера. Безнең анда экран өстә һәм перевод бара. Шуңа күрә төрле халыкларга да аңлашыла, димәкче булам. Анда инде без шул Нидерланд теле дип әйтик инде. Анда перевод бара. Без французча җырласак, француз телен белүчеләр французча, әлбәттә карап кына тора. Белмәгәннәр өчен өстәнләр тора инде. Ну, перевод дип әйтим. Тәрҗемәләр. Һәм сезнең бу гастроль шул кадәр 20 көнгә сузылды түгелме? Бу безнең күбрәк тә 33 спектакль бер ай. 33 спектакль бу әле ялларсыз. Яллар белән ул шул 40-ка җыелган. Нишләп кенә бетерәсез син? Шул бер спектакльне көн сайын күрсәтәбез. Төрле шәһәрләрдә генә. Төрле шәһәрләрдә. Һәм барсында кеше бар. Һәм барсында да анышлак. Син Худайдан сорагансың инде. Чөнки синең бит үзеңнең дә концерт куелды, вакыты куелды. 17 декабрьдә мәре син концерт булачак Казанда. Ә син анда тулы заллар тутырып йөрисең. Шитилдә, ә монда Казанда әле игълан итилгән зал туламы, юкмы билгесез бит. Ансы дөрес. Ну анда безнең күмәк концерт бит инде. Айда опера, айда дип әйттем. Искатели жемчуга ул күмәк анда күп артистлар
Бәлки сусаганнардыр Голландия тамашачылары ел сайын шулай Алар билет сатып кергәндәме? алар билет сатып әлбәттә Билет алып инде. билет алып. Бәяләрен белмәдегез? Юк. Менә андагы тәҗрибәдә менә бу оештыру моментларын үземне концертта Татарстанда кулланып буламы? Оештыру моментлары охшаганмы? Юк, анда әзрәк Яхшыракмы? икенчерәк төрле анда инде без анда уже беләләр, ярты ел элек, ярты ел алдан билетлар сатылып бетә анда. Шуңа күрә заранее иртәрәк инде барысы да Шәнле. эшләнелә, һәм инде анда әзергә генә киләләр. Менә опера һәм балет театры әзергә генә бара. Ярты ел алдан менә хәзер безнең уже көзгә уже план куелган. Көз көне, яз көне инде әлбәттә яз көне һәм көз көне. Уже яз көненә билетлар уже сатыла һәм уже сатылып та бетергә мөмкин. Мен белмим, тикшермәдем. Шул шитилдәме? Шул шитилдә, шул. Нидерландыда? Әйе, шунда ук. Сез барасыз. Без барабыз, но минем планда юк. Чөнки мин хәзер күбрәк үземнең Иҗатка юнәлде. иҗатка, үземне багышлыйм диясем килә күбрәк. Ялаловка инде. Әйе, чөнки менә шушы араны югалып, шушы арада югалып тору, ул минем өчен минус булып тора, чөнки Стресс кичердең инде. стресслар алай булмады. Юк, Чөнки ярдәмчеләрең күп синең монда. күп Безнең әлбәттә. гаиләң белән Әйе. концертка әзерләнәсез, күрәбез, социаль челтәрдә дә. Концертка әзерләп бик уңышлы гына бара, Аллага шөкер. Ну, менә барыбер үзем кирәк, чөнки җырчы үзе бара тиеш. Һәм инде хәзер якынлаша концертымда, шуңа күрә Бу синең икенче, өченчеме? бу минем икенче концерт. Беренче уңышлы үткәнен хәтерлибез. Беренче Аллага шөкер яхшы үтеп китте, ул минем беренче альбом чыккан вакытта иде. Беренче альбом чыкты һәм концерт куйдык. Башта инде үзем туган ягымда куйдым, Актанышта. Хәзер инде безнең беренче концерт, икенче концерты минем 9 декабрьдә Мөслим районында узачак. Бу инде безнең генераль прогон концерты дип атасак та була. Хатының да, ике балаң да, әниң дә, әтиң дә барсы да катнашырга мөмкин икән. Сәхнәдән дә хәтта кайберләр чыгыш ясаячак дигән сүзләр, хәбәрләр ишеттем. Әйе, дөрес әйтәсең, концерт бик күңелле ошап торачак. Алла бирсә, төрле рус телендә әйткәндә фишкалар булачак. Хәзер халыкны бит теге җырлап кына яулап алып булмый, төрле яктан да үзеңне сынап карарга кирәк. Шуңа күрә концерт төрле жанрда булачак, әйтеп куям. Ул инде менә татар телендә генә булмыйчак. Мин анда үземнең осталыгымны төрле телләрдә җырлап күрсәтәчәкмен, үземә килгәндә. Бу инде опера һәм балетта алган тәҗрибәләрендә күрсәтәсең. Әйе, әлбәттә, монда испан телендә җырлаячакмын. Ул кирәкме икән шул тамашачыга? Ул минемчә ул кирәк. Чөнки татар җырына, менә татар эстрадасына килгәндә, татар халык битен татар эстрадасына йөргән халык, ул опера балет театрына йөрми. Мин менә әйтә алам. Чөнки татар опера балет һәм театрына күбрәк интеллигенция йөри. Һәм инде алар татар эстрадасына ничәдер процентына бәлки йөридер. Күпчелеге дип әйтә алам, театрга гына йөри, опера һәм балет театрына. Шуңа күрә татар эстрадасына килгән халык опера сәнгатендә татып караса дип әйтик, ул бик яхшы була. Чөнки бүтән халыклар да, бүтән татар халкына килгәндә дә, ул авылдан килгән манда ул белергә тиеш. Татар эстрадасында җырчылар бик күп. Әмма дә ләкин алар арасында бар санаулы гына кешеләр, үзләренең төрле жанрда җырлый алалар. Ул инде минем остазым Венерахатовна, бәлки ул миңа күчергәндер үзенең осталыгын. Шуңа күрә мин ул жанрында онытмыйм һәм үземнең концертларыма кертәм.